Келесі сюжетіміз сәхнені кішкенеден үз етушілер турында. Қазаныбызның Сейдеш мәдәният үзәгендә Апуш балалар татар театр студиясының спектаклі күрсәтілді. Тамашашыларға драматург Рауль Бахараев пьесасы буенча қойылған Апушның тылсымлы төшләре спектаклі тәкъдим ителде. Студияның бірінші іші Ғабдулла Тукай иҗатына багышланган. Балалар иҗатын Татарстан Дәүләт Совет рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов югары бәяләде. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсәнов видеоязмасында. Birinci pремьерада студияның барлык шәкертләре дә катнашты. Спектакль өчен махсус костюмнар тиктерелгән. Кичәгә театр сөюче тамашачылар белән студиягә йөрүче артистларның әти-әниләре, укытучылары, башка театр студиялары шәкертләре дә чакырылу булды. Милләттәшләребезне без нинди дә булса телебезгә кагылышлы шөгыльгә кызыксыну уятырганда тартырга тиеш без аларны. Чөнки башкача телне аралашмасаң, сөйләшмәсәң, җырламасаң, ул яисә сәхнәдә, менә бүгенге без караячак спектакльдә кебек аралашмасаң, ул телне ничек сакларга инде. Шуңа күрә мин менә бу мәсьәләдәге һәр бер яңалыкны, һәр күренешне, һәр проектны хуплыйм. Аның инде дөрес без теләгән нәтиҗәгә ирешкәне, ирешеп җитмәгәне булырга мөмкин. Әле беренче кыйммәтнең тиерле булган очраклар да бар. Шуңа күрә иң мөһиме башлангыч. Менә андый эшне, андый проектларны башлап җибәреп, үз җаваплыгын алып эшләүче менә авторларга бик зур рәхмәт. Алар милләт җанлы кешеләр. Безнең Казан шәһәрендә менә бара торган бик күп төрле әлегә охшаш проектлар, алар безнең әле бигрәк тә балалар белән бара торган проектлар. Чөнки телне аларда сакларга бик мөһим. Менә безнең буында инде ул тел бар, яңа яшь буында ул бит инде мондый мөхиттә аны саклау җиңел түгел. Шуңа күрә бу башлангычка әлеге менә бу балалар театрына мин бик зур өметләр баглыйм. Һәм Казанда әле аны биредә генә түгел, берничә аның бик күп нокталарда булырга тиеш. Чөнки бихисап күп балаларыбыз бар, безнең йөзләгән мең балаларны бәлки мондый эшкә тартып булыр иде. Шуңа күрә оештыручыларга бик зур рәхмәт. Һәм менә биредәге безнең бу театр башкалар өчен дә матур башлангыч үрнәге һәм киләчәктә шомару уста өчен осталыкны ныгыту өчен ул үзенә күрә бер алдан юл салып бара торган шундый бер матур бер проект булачак дип әйтәм. Бәләкәй Апушны Кырлайда яшәүче Сәгъди абыйсы үз гаиләсенә тәрбиягә ала. Кичләрен Апуш күккә карап йолдызлар санарга ярата. Ул тылсымлы ерак илләр турында хыяллана. Инде йоклап киттем дигәндә, шу, нинди тавыш бу? Әллә инде йорт иясе үземе? Нинди әкиятләр сөйләр микән ул Апушка? Нәни Апушның тылсымлы тешләре дә кайчанда булса Бөек Тукайның әкиятләренә әйләнер. Март ayında кастинг үтте. Шушындай Апуш театр студиясы төзелә дигән мәгълүмат чыкты. Һәм шушында безне 175-нче гимназиядә без укыйбыз. Шушында безнең директорыбыз әйтеп, Мустафа әйдәле энем катнашып карыйк әле диеп, көчегезне сынык дип шушында катнашты. Һәм аларның рәхмәте менә матур гына әйтеп кастингка уздык. Һәм менә бүгенге көндә безнең улыбыз Мустафа премьерада. Мустафа, кәефләрен ничек уйлайсың? Минем кайфларым бик яхшы, әйбәт, праздничный ярый, бәйрәмче әйтергә ярый. Кастинг үтеше миңа бик ошады. Анда укытучылар безнең бик яхшы. Мин кичкенәдән бик яратам театрны. Мин җырлыйм бик күп, катнашам конкурсларда. Миңа театрда уйнарга ошый. Мин бүген тышкан ролен башкарам. Менә ничек уйлыйсыз? Сез үсеп җиткәч зур артист булырга телисезме, омтыласызмы шуңа? Мин телим. Әйе, мин үскәч артист буласым килә минем. Менә артист профессиясе нәрсә белән кызыксындыра сезне? Не балаларны өйрәтергә, балаларны шөгыльләндерергә, театрларга, спектакльгә аларны өйрәтергә, шул спектакльләрне куярга. Син димәк, театр режиссеры буласың киләме? Юк, минем театрда балаларны укытасым килә. Мин бүгенге спектакльдә йорт иясен уйныйм.
һәм миңа бик ошый. Бәлки киләчәктә мин дәүләти белән дәвамның юлын тотачакмын һәм киләчәктә шулай ук артист булырмын дип өметләнәм. Студия үз эшен ел башында ук башлап җибәргән иде. Кастингта Казан шәһәреннән Арча, Лаеш, Балташ һәм башка районнардан 100-гә якын укучы катнашты. Спектакль чыгару өчен минемчә бик иртә иде, ләкин Алия Госмановна, Фазрахманова ул чыгарабыз үз Рәмзилевне, нәтиҗә кирәк, балалар да, әти-әниләр дә нәтиҗәне күрергә тиеш дип әйткәч, инде мин ризалаштым, ләкин үзем театрда эшләгән кеше буларак, әле профессиональ актерлар белән бер ай ичендә спектакль чыгару бик авыр. Башкарып чыкканнар, балалар да, әлбәттә әти-әниләргә дә зур рәхмәт, чөнки әлбәттә менә шушы әйбернең кирәклеген алар аңлыйлар. Апуш студиясының төп максаты укучыларда татар теленә кызыксыну уяту, яшьләрнең иҗади сәләтләрен ачу, милли мәдәниятны үстерү. Ни гаҗәп, иң кызыклысы шул балалар бик теләп йөриләр. Без аларны бик күп дисциплиналардан өйрәтәбез бит инде актерлык осталыгы гына түгел, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, вокал. Аларга нәкъ менә театр училищесындагы кебек бик җитди рәвештә өйрәтәбез һәм орышабыз, ачуланабыз. Без бик кырыс укытучылар диюдән курыкмыйм, ләкин алар шулай да кызыксынып киләләр. Бәлки менә шушы җитди караш аларны киресенчә кызыктырадыр да. Һәм алар инде үзләре дә моңа ниндидер бер түгәрәккә генә кебек карамыйлар, нәкъ менә театр студиясына итеп, хәтта эшкә килгән кебек киләләр һәм аларның мөнәсәбәтләре бик җитди шушы әйбергә. Араларында әле Нәҗибә Ихсановалар да булыр, Әсхәр Шакировлар да булыр. Чөнки балалар чынлап та беренчедән алар илекне узган балалар, кастинг аша узган балалар. Шуңа күрә инде алар яхшылардан яхшыларны сайлап алдык без. Шуңа күрә һәрберсе сәләтле, һәрберсе үзенчәлекле, тавыш тембры да үзенчәлекле. Кемгәдер бию күбрәк бирелгән, кемгәдер актерлык ягыннан нык ачылды студияга килеш. Кемдер әле ачылып бетмәде, ләкин һичшиксез ачылачак. Иң мөһиме менә шушы теләкләре сүнмәсен дә, шушы менә күзләре янып торсын. Проект Казан мэриясе тарафыннан тормышка ашырылды. Студияга йөрү бушлай булды. Беренче студия проекты уңышлы нәтиҗәләр күрсәткән очракта Апуш татар театр студиясын алдагы елда Ленин исемендәге Мәдәният сараенда зурлап ачу тантанасы планлаштырыла. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.